Дегенде без күптән берничә ел моны карап киләбез. Бездә дистәләгән ул турыда төрле закон проектлары бар. Без хәтта аны карап та өлгерә алмыйбыз, чөнки өстәмә рәвештә безнең регионнар тагын кертәләр закон проектларын. Безнең бу язга bütün закон проектларын карарга дигән, башын бергә чыгып карарга дигән программада бар. Мин үзем фикерем буенча, әгәр дә без шушы сугыш балаларының статусын билгеләй алсак, нинди кемнәргә ул кагыла, нинди кайчан туган балаларга кагыла дигәнне дә кабул итә алсак, бу арада бик әйбәт булыр иде. Инде аларга нинди конкрет ярдәмнәр итү, ансын инде бүгенге көндә регионнарда эшли алыр иде. Инде киләчәктә, әгәр дә без бергәләп эшләсәк, бәлки аны федераль югарылыкка да күтәрергә мөмкин булыр иде. Федераль югарылыктан да ярдәм итү. Ләкин аңа кадәр әле безгә, мен сезгә әйтеп киттем, безнең сугыш вакытында тылда хезмәт иткән кешеләр буенча аларның мәсьәләсен хәл итәргә кирәк. Шуңа күрә тагын бер тапкыр әйтәм, менә беренче законопроект бар, закон бар, 23 елның 4 сентябреннән һәм 45 елның 3 сентябренә кадәр туган балаларны менә шул сугыш балалары дип игълан итәргә дигән шундый законнар бар. Менә мин үзем шәхсән шушыны җаклыйм һәм шушыны үткәргә тырышачакмын дип әйтмәкче булам. Безгә менә шушыны хәл итәргә кирәк әле бүгенге көндә. Инде күп маллар, ул балалар һәм әлбәттә бит һәрберсенә ниндидер финанс ярдәме кирәк дигән сүз түгел. Кайсысына нинди ярдәм кирәк булачак, нинди күләмдә һәм нинди юнәлештә, менә буларны инде безнең регионнар белән бергәләп киләчәктә аннан соң уйларга кирәк булачак. Ләкин иң беренче күрешмә шушы статусны безгә билгеләргә кирәк. Шуңа күрә бездә аңлау бар, безне теге аңламыйлар, бирләр дип сүгергә кирәкми. Без үзебездә аңлый, бердәм Россия партиясе әгъзалары андый законнарны керттек. Ләкин безгә моны хөкүмәт белән аңлашып, ахырына кадәр эшләп бетергә кирәк. Чөнки анда финанс чыгымнары бар. Болай гына тәк торганнан гына финанс чыгымнарыннан тыш кына ул бик дөрес булмас. Ләкин беренче рәттә статусын билгеләргә кирәк.